Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Sivilaşaşım, sivilaşaşım, sivilaşaşım dağı. Hürmetli televizor qarawçılarыбыз, xiyallarınız sirek turmuşqa aşama, әлі her doim aşıp turamı. Benim sirek kine bolsa da zor xiyallarım turmuşqa aşuşan. Мың артык та сүйініш кешерем бүгінгісі күннеде. Көзге көз қарашып тапшырының шираттағы шығарылышын тәқдим етеміз. Мен оның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева сезге Қазан шәһәреннән кайнар сәлам тапшырамын. Ey халкыбыз киләре, моңнары, жыр ағла. Үзе йортында, үзе өйендә. Сагыну тулгакларыгызны басам, көттөрмим, дәшәм Татарстанның халык артисты Флюра апа Сөләйманова. Хәерле сәгатьтә Флюра апа. Hayırlı saatler ama Allah'a tapşırdık. Кенә кәйфләрегез. Әллә нәрсә түгел инде шийләп торам битәм мин бу уйларда, бу арада. Әле карап, күзләр тимәсен дип кенә йортыгызга килеп кергән арада сыклану кичердек. Шуңа күрә безнең Башкортстан халкы элек-электән сезнең җырларга гашыйк булып яшәп, инде байтак кына ара сагынып гомер кичерә. Бүген инде без сагыну тулгакларын басабыз. Шулай бит телевизор караучыларыбыз. Флюра апа, әле генә менә сез башкарып киткән моңлы сибеләшәшем җыры кайчандыр ерак-ерак 70-нче еллар вакытларыннан теге кара пластинкалар заманнарында безнең Башкортстаныбыз халкы иләренә, йортларына килеп кергән иде. Минең дә кичкенә чаклардан әнием яратып сайлаган сезнең җырларны тыңлап үскән кызларның берсе. Инде бүгенгесе көнне әйдәгез әле шул сораудан башлыйк. Иң беренче кайсы вакыт аралыгы хәтерлисез Башкортстанга килгәнне? Ул нинди еллар белән бәйле була торган иде? Мин Рахимкулов белән эшләгән елда барганмындыр дип уйлыйм инде беренче. 71-нче елда шикелле. Анда безнең белән бик кызык ниләр дә булды инде, хәлләр дә булды, нәрсәләр бер ватылдымы шунда. Бер клубта, бер двориста бик күп концертлар куйдык шул вакытта. Һәр көнне кайчан гына чыксак та, һәр көнне ике сәхнәнең ике ягыннан чәчәкләр тотып бер яктан гына түгел, күз алдына күзе күрмәс иярдә бер яктан гына булса, сәхнәнең ике ягыннан чыгып чәчәкләр чыгардылар. Шул хәтле яхшы кабул иттеләр безне бу вакытта. Рахимкуловны да бик яраталар бит инде, мине дә яраттылар инде шул вакытта. Беренче Башкортстанда булулар, ничектер барыбер Башкортстандагы радиодагы ниләрне тыңлыйдыр инде барыбер. Алар да безгә заявкалар бирәләр бит. Язу шул җырны бирегез, бу җырны бирегез дип инде. Һәм гастрольдә йөргәндә, менә әйтик, анда 2 сәгатькә аерма бар бит. 2 сәгать элек әниемә җырын Башкортстанда бирә, 2 сәгатьтән соң Казаннан бирәләр. Шулай мөһим җыр. Үзегез шуңа тартып торасыз, әниемә җыры дип әйтеп үттегез. Бу җыр йөрәкләребезгә үтеп, җаннарыбызны иркәләп, инде кемнең сагышларын таратып, кемнең әни турында булган хөрмәтен олайтып, зурайтып, яңгырап килеп ничә еллар бүген дә популяр җырларның берсе Флюра апа, ул казак композиторы әниемә җыры. Мин аны булай хәтерлим. Әни белән яшәүдән аерылып чыгып киткәч, 8нче сыйныфтан соң Уфа шәһәрендә укый башлап, музыка педагогика училищесында сагындыра бит, кайтасы килә, ташлармында кайтып китермен инде дип уйлап йөргәндә, әнинең беренче туган көне килеп җитте инде. Әнине кайгыртасы килми, зур бүләк эшли аласың әниеңә. Менә кайдадыр шундый пленка кебек кенә пластинкага тавышың белән яздырып алып була дип
миңа тәкъдим иттеләр һәм шушы барып әниемә җырын яздырып, әнигә мин беренче туган көненә бүләккә алып кайттым. Ул безнең йортта сезнең пластинка өстенә куелып, бик озак еллар тузан да кундырмыйча әнинең саклавы белән минем хәтердә калган. Әниемә дигән җырның тарихы аз гына булса да әйтеп китегез әле. Ничек шул кадәрле сез аны әллә кемнәр башкарып карый, аны яшьләр дә җырлый. Ул Флюрапа башкаруында әсәр. Ул ниндидер бер спектакль, ул ниндидер бер күренеш. Әнкәйнең газизлеге. Радиода Соколова безнең бит инде, аккомпаниатор Соколова бар иде бит инде. Ул шушы әниемәне мин җырлаганнан соң нигә Азат хатынга чыкты. Азат хатынга барсына да кирәк бит, яздырып таратасылар килә, күрсәтәселәр килә халыкка, җибәрәселәр килә инде. Шуңа күрә инде. Вот, надо было сиңа нитергә шуны нәрсәгә журналга чыгарырга кирәкмидер дип әйтәсе килә инде, кирәкмидер. Үзең генә җырлаган булыр идең дип әйтә. Аны Әлфия дә җырлады, Зиннур Нурмөхәммәтов та җырлады, шуннан соң шуңа күрә ул аны бик ниттенде, кайфы китте. Үзең генә җырлап торсаң да яраган булыр иде дигән шикелле итеп. Флюрапа менә казак композиторының җырын ничек безгә килеп кергән? Мин бит Казакстанга, беренче Казакстанда җырлый башладым бит. Аны әйтеп үтик әле без. Ул ничәнче еллар булды икән бу? Ул менә 60-нчы елны Сарапада йөргән чакта инде шул. Анда татар бригадасы төзелгән, Силинә вакытлары бит инде, Ширәм җирләр. Анда татарлар бик күп, татар бригадасы кирәк дип. Бу Гани Валиев гастрольләре җитәкчелегендәге бригада, ул бер генә гастроль булып чыкмады, ул бит 3 ел булды бит аны сырыгы. Шуңа күрә шунда Шәмшик Алдаяков белән танышырга туры килде дигән шикелле. Анда казак җырларын мин бик күп өйрәндем. Башка җырларын, алар үзләренең халык көйләрен өйрәндем мин анда, чөнки барбер халыкка бит чыгасың, анда яртысы бит казак утыра, яртысы Галия Бануды айткан кыздан ризамыз дип тегеләр. Галия Бану әби белән бабай Галия Банудан үзеп куя торган ик. Анда белән нәрсә белән Галия Бануның әти-әнисе бул уйнаган нидә бар иде. Мин Галия Бану инде нәрсә аны кемдер әйтте инде, аны куеп куйган Галия Бану бер нәрсә әйтмәсе юк. Гримда саласы юк дип. Шәшләр ул вакытта минем. Толым шәшләр. Шулай итеп Казакстанда булмыйча, Казакстанда мен әйтәм, бик күп җырлар өйрәндем, казак җырларын. Биргәнсең син миңа нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында. Балалык рәхмәтен җырында чагыла, кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Флюрапа, әниемә җырын шул кадәрле изелеп җырлап халыкның мәңгелек күңеленә кертерлек булмас иде, әгәр дә кичкенәдән әнисез ятим үселмәгән булса. Шул якларга китеп алабыз. Әтигез сугыштан кайтмай барып керү белән югала, вафат була. Әниегез күптә тормый. Ничек хәтерлисез шул елларны? 40-нчы елны әни бик нигенә сәер генә дип әйтәм соң инде, бик нигенә баздан салкын катыга ашап кына салкын тиеп, ул вакытта бит инде бик врачлар бик булмаган күрәсең. Диләр. Нәрсә диләр? Пневмония диләрме? Нәрсә диләр? Ул вакытта ашказан нәрсәгә үпкәгә салкын тиеп, салкын катык базда калдык. Нигә алып бармый инде, яхшы алып бармый инде билгеле. Ул шул җәй буе авырып, шушыны белән biz endi besh balani üstünde oturup
Ул вакытта үлән ашыйдыр инде, үлән ашыйдырган вакыт иде ул. Теләсә койлардан барып кышыткан җыя торган. Мин түгел инде әйтик, мин ул вакытта каядыр яшендә. Бәләкәй чак. Бәләкәй чак абыйлар инде. Ничә кыз бала, ничә ир бала? 3 кыз бала, 2 малай, 2 абый безнең. 3 кыз бала шулай торып. Иң сагынган вакыт, кайсы вакыт бәләкәй чакта? Менә сагынган мин алай өзелеп кенә шушы нәкъ шушы сагынган вакыт дип әйтә алмыйм. Ничек дип әйтим? Безне бит әни үлгәч тә бит 40 кына көн туттылар да өйдә, әнинең сеңлесе алып китте үзенә. Безнең өйдә торырга мөмкинлек юк инде, кая без барбыз да яшьләр, бик кечкенәләр, бәләкәйләр. Бер сыер инде, шул бер сыерны абый савадыр инде аны хәер. Шул 31-нче ел абый, ул значит 40-нчы елда 12 яшьтә булган инде, нәрсә инде. Шулай торып, апада тордык без. Ул апа булмаса, безне алып китәселәр приютка. Приют дип әйтәләр ул вакытта дип. Балалар йортын. Балалар йорты шул булгандыр инде. Апа җибәрмәгән инде безне. Үзенә алып киткән шунда безне алып китеп бара. Мине Фәнияне күтәргән, сеңлемне күтәргән, мине күтәргән, апа ятнан тыртып кенә бара. Октябрь айының азагында кар төшкәли. Тәнгә өстә кием юк инде, конечно. Тәнгә кар төшә. Шулай. Белән. Менә сагынырсың ул балачакны. Менә нәрсә анда сагынырга. Шулай торып безне күтәреп бара, еракта түгел, бер ни ашагына, бер урам ашагына аларның торган әниләрнең йортына алып китте инде ул безне. Шуннан аннан соң анда бик сакта тора алмадык. Абый, аларның энеләре шул апага әнигә дә әне була инде, апага да әне була, шахтадан кайтты. Һәм без анда сыймадык инде. Уже үзебезнең өйгә күчтек. Без безнең өйгә киттек. 46-нчы елда инде мин укырга кергән ел бит инде ул. Шулай торып, менә бу уку еллары мәктәпне тәмамлаганнан өчен алда үскән вакытларда кем алдында ничек гел хәсрәтлерәк булган, үзегез сөйләвенчә сагыш күбрәк булган йөрәктә, кайсы вакытларда бәлки кемнәрдәндер качып кына йырлаган чаклар булган, бәлки кемнәрдер алданып күрделәрме бәлки чакта? Бер туктамыйча абый, менә абый да бик җырлыйдыр безнең абый, завклуб булды, аны завклуб иттереп койдылар инде шул, нигә каратадыр инде шул. Җырлаганына карап, сәятенә карап тор инде. Кем сулыш алмыйча бер куплет җырлап бетерә ала. Шундый ярышлар иде безнең. Менә бит нинди репетиция. Шулай иттереп җырладык инде без аны, бердән дә сорап тормадык дигән шикелле шундый инде. Тавыш өстендә махсус эшләү кебек килеп чыккан бу. Аптырап утырам, хәтта нинди акыллы булгансыз. Кем сулыш алмый, димәк, кем озынрак тын белән тын алып, озынрак җырларны җырлыйлар. Bizim abimde o vakta klubda эшләгәч, klubdan тау башына klubка менгәндә инде шул җырлап айларга карасам да, йолдызлар санасам да, син бәхетсез диләр кебек кемнәргә карасам да дип җырлап төшәдер инде шул нидән. Рапашыннан мәктәптән ары сез китәсез, кичке мәктәпне тәмамлыйсыз, шәһәргә юлланасыз, комбинатта эшләп, үзегез кичке мәктәпне тәмамлыйсыз, шулай. Менә 18-нче мәктәп Михайлов мәктәбе иде ул. Анда татарча, анда ул мәктәптә Тахир Якупов та укыды, Рафаил Ильясов та укыды. Ул мәктәптә бик кызык ул, туры килгән ул. Менә хәзер бер абыстай бар шундый, шул ни иде? Шулда минем белән бер класста укыды. Мин анда 9-нчы класска бардым бит инде. 8 класс битергәч үзебезнең авылда. Миңа класста кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел, миңа 16 яшь кирәк, паспорт алырга кирәк. Ул вакытта паспортлар бирү бик гадәте юк, авылда бирмиләр, миңа ятимгә нишәтсеннәр инде. Мине тотушы булмады инде, безгә бирделәр. Апага да бирделәр, ул нигә физулга барып керде миннән алда. Хәзер нәрсәгә беренче Казанга килгәч тә шушы Сара Садыйкова йөргәннән соң да, нидән соң да җәүдә Тәзи белән таныштым бит инде мин. Аның Гөлшәһидә җырлап дан алдым дигән шикелле. Шул вакытта исем китәдер инде, беренче җәүдә Фәйзинең җырлаган булганмын икән мин, Карак пси дигән. Апаларның хоры ни инде. Мин алар хорына барып
башлап җырлыйдыр идем. Менә мин бит инде 2 класска түбәнрәк ападан. Шулай да шунда барып җырлыйдыр идем шул нидә. Безнең бер нидән башлангыч класс укучылар мәктәбе аерым нидә иде, бинада иде. Шуннан тәнәфес вакытында безнең мәктәптә итәдер инде. Тәнәфес вакытында төрле концерт номерлары дигән шикелле инде буладыр янда. Мине арка кыштырып алып киләләр шушы. Күп түгел инде, бер квартал чамасы гына җирдә ерак түгел мәктәп тегезләнәсе. Яшьлек хөкем сүрә башлаган еллар, ул вакытларда шулай бит. Яшьлек янып менә 16 тулды, паспортлы булды Флюра апа. Әннәре менә мин монда бик күп язмалар күрәм, китапта күрәм, шундый фотосурәтләр бик матур түгәрәк стел артында утырабыз. Флюра апа менән да матур бер язма, сез җырлаган җырдан. Сахраларда кошлар әйник моңлана, ашый торган җимеше юк, моңсыз дайгына егет айник моңлана, сөйгән яры янында юк. Яшьлек ярлары, тәүге ярлар, аннары бик шундый сагышланып кына китеп тә барган яшьлек ярыгыз сезнең якты дөньядан иртә. Бу хакта әгәр дә сөйләп үтсәк, кызыклы булыр иде. Аның җырлары, аның чыгарган шигырьләре, җырлары миңа карата дисәң дә ярый, миңа карата түгел дисәң дә ярый инде. Төрлечә була инде. Күпме дуслашып йөрдегез? Ул якташ идеме? Әллә шәһәрдә? Арча районыннан иде ул. Ул вакытта өйләнешү турында, ни турында сүздә булырга мөмкин түгел. Ул мин Казакстанга киткәченнән соң мине җырлагачтың авылда филармонияны авылга китербез дип җыргәннәрен сөйлиләр инде аны кызлар. Филармонияны авылда ашарбыз инде без. Флюра белән. Алтын көмеш, саф алтында табыла. Алтын көмеш куеп булмый мәхәббәтнең сагына. Алтын көмеш, саф алтында табыла. Алтын көмеш куеп булмый мәхәббәтнең сагына. Авыр гына вакытларда менә шул сәбәптә булгандыр инде. Җырыгызны халыкка җиткерү ысулы да булгандыр. Тавыш куючы, тавыш операторы дибез булып ташлagансыз. Нидә радиоклубта бу вакытта Дасаф укытадыр, радиооператор, тавыш операторлары дигән һөнәр. И шундый нидә бар, нәрсәсе дә бар. Кенәгәсе дә бар. Шул кенәгәсе, ул кенәгә белән шул кичкенә нидә кичкенә самолетта һәм кичкенә пароходта оператор булырга могла эшли ала. Мөмкинчелекләр бирер юл булдымы сезгә җырга? Аның шушы эштә эшләү ниндидер тәргеш булдымы җырны тизрәк өлгәштерергә халыкка? Радионың бик файдасы булгандыр дип уйлыйм инде, чөнки менә 70нче еллар нәрсәсен бу менә. Әйе. Менә бу язмышны кискен шулай хәл итү, ничек Габдулхан абый килеп, ничек тә сезнең белән шундый сөйләшү булган уртаклык, әллә яки минем аңлавымча хәтта ул әйтеп тә калдырган түгелме Рәйсә апа? Менә Рәйсә әйткән икән дигән сүзләр җырды инде, Рәйсә үзе әйткән икән дип. Чөнки без бит Рәйсә белән аның минем әтияне юк, аның әтиянисе юк. Аның авылына кайтадыр әбисе янына. Мин Рәйсә белән йөргәнне, бултырлашып йөргәнне күрә ишин халык барыр. Шуңа күрә Рәйсә әйткәндер, Габдулхакка диләр инде дә, Атлах көләдер. Кеше әйткән буенча гына өйләнсәң дип. Бергә торган вакытта балалар авырлыкларында үткәргә туры килгәндер. Шулай бит. Тәртипләре яклары да дурфа вакытларда булгандыр бәлки. Аннар бала үсә яше белән үзгәрә. Именно балалар аркасында, нәкъ менә Габдулхак аркасында кыенлык булды дип һич әйтсәм бик зур гынах булыр. Флюра апа күзләр тимәсен. Җырларга күчегәле. Менә балаларны тәрбияләдегез, кошлар итеп очырдыгыз. Хәзер әйтеп кенә үтик, ничә анык бүгенге көндә? 6. Алар инде нәле дип торамы, дәваниме? Дәвани диләр. Әле хәтта урысский әүгезме? Белорусский әүгезләр? Урысский дәвани ди. Алар Десногорскийда яшиләр, чөнки Казанда тормыйлар инде. Булай телефоннан сөйләшкәндән иткәндә дәвани ди инде, кайтканда, Казанга кайтканда тоже дәвани ди инде. Флюра апа, шундый матур
искиткеч сәнгатькә хезмәт белән үтелгән еллар. Иң йолдызлы сәгатьләр, нинди вакытларны хәтерлисез? Бәлки ул лаеклы дәрәҗәле исемнәр алган вакыт, менә халык исемнәрен алган вакыт. Бәлки ниндидер вакыйгалар белән бәйле шушы сәнгать гомерендәге йолдызлы сәгатьләрне ничек хәтерләргә төшерәсез? Иң матур көннәре, иң матур сәгать минутлары. Бездә бит ни шундый гадәти, бездә вакытта бигрәк тә махсус белеме юк дигән тамга бар иде шундый. Кара тамга дигән сүз бит. Менә махсус белемне миңа бирүчеләр бик күп булды. Чөнки Сарападан башлап, үзе бер Сарапа, үзе бер дөнья ул. Аны белмәгән, ишетмәгән, күрмәгән кешене белми. Аннан соң радио комитетта ул Соколов бит инде, үзе шундый белгеч бит инде, аккомпаниатор. Шул мине укытучылар бик күп булды дип әйтәм инде. Минем укытучыларым бик күп булды. Менә шуңа күрә мине остазларым күп булды. Чөнки махсус белем дигәннең дипломы гына юк булу ул миңа бернинди кимчелек китермәде. Ничек дип әйтим, барыбер менә барсы да бик әйтик, менә бездә агач утырттылар нигә? Филармония бакчасында агач утырттылар, шул агач утырткан вакытта Эмиль Җәләлетдинов җырлап җибәрде. Там мин дә җырлап җибәрим әле, Эмиль Җәләлетдинов җырлап җибәрсен. Дип шунда ни әйтә, Лариса Маслова әйтә икән. Кара инде менә бернинди компания мен сез нисез җырлады, нисез дигәндә. Фальшиво. Искәндәр әйтә, она вообще не умеет фальшиво. Менә безнең стилдә Флюра турында моңлы язмыш дип дөнья күргән китап, шул кадәрле тирән мәгънәле эчтәлекле, анда бик матур шигырьләр, берничәсенә тукталып үтәбез. Әлегә Флюра алып киткән фикерне дәвамлап кына үзенең кереш сүзләрен ишеттерәсем килә. Җырны өйрәнеп бетәр өчен гел җырлап йөрергә кирәк дип яза ул. Көндәлек ашың булырга тиеш ул. Бүген генә өйрәнеп җырланган җыр пешмәгән ризык кебек бит ул. Минем һәр җырым кеше гомеренең бер көне кебек. Кеше гомереннән бер көнне дә сызып ташлап булмый. Йөрәгем аша үткәреп җырланганга алар берсе дә онытылмый дип язган Флюра Сөләйманова. Флюра апа, менә дәлилләп китик әле. Чынлап та җырны өйрәнү ничек ул сезгә? Мин җырны аны бер ишетеп алсам, өзмим, җырлыйм, өйрәнеп беткәнче инде чисти әйтәмеш. Менә шул әлегедәй баягы ул атуит менә хәзер генә өйрәнәләр дә, хәзер генә җырлыйлар. Имеш, сәхнәгә чыгалар. Алай булмый. Җырны күбрәк җырларга кирәк. Без яшь вакытта да җырладык инде җырны билгеле. Менә мин соңыннан менә нидән соң Сара Садыйковадан соң Җәүдәт Фәйзи белән таныштым, менә композитор Җәүдәт Фәйзи белән таныштым. Ал тоже бик ничек дип әйтим, өйрәтергә оста кеше иде. Барсы да миңа гел өйрәтергә оста кешеләр чирап тордылар. Усман Алиев бригадасында эшләдем, менә Казакъстаннан кайткач. Усман Алиев инде үзе бер школа иде. Барбар ул бит заманның халык артисты, ничектер бик оста кеше булган бит инде. Менә халык исеме дигән вакытта шундый сорау белән дә бүлим әле фикерегезне. Халык исемен алган көнне ничек хәтерлисез? Халык исемен Сарапаның 100 елы көнне бирделәр миңа. Мин шуны искә төшереп утырдым әле. Филармония түгел, опера театрында булды ул. Һәм Флюра Асиевага дип хәбәр иттеләр. Чөнки мин ирем фамилиясе Асиев. Башта аңламый чыктырдылар, аннары мен килеп чыккач кына халык кытырды инде аннары. Кулчыла башладылар. Миңа халык исеме бирде дигәченнән. Бик соңарып булды бит инде халык исеме. Атказанган исем алданрак бирелде бит инде. Барыбер инде әле филармонияга да эшкә җырларга да алмыш җирткән кешегә инде халык исеме дә бөтенесе барсы да үз вакыты белән килде бит инде. Әле бүген дә сез сәхнәләргә чыгып, матур итеп концертларда чыгыш ясап әлдән әле үзегезне яхшы тоеп, матур итеп җырлыйсыз. Бит филармониядә илһамият ачылды. Карт артистларның нәрсәсе дип әйтәм инде. Фонды дип әйтәм. Карт димәгә әле Флюра апа. Менә шул карт инде, карт безнең шикелле менә артистлар. Минем шикелле картлар миннән дә өлкәнрәкләр бар әле анда.
Җырларны ничек сайлый торган иде Флюрапа элек дип сорасак, ничегрәк менә кайлардадыр ишетеп калыпмы, кемнәр тәкъдим итеп сайлана идеме? Репертуар үзенчәлекле бит. Bütün ниләр нәрсә дип әйтим, композиторларның җырларын композиторларын гына түгел, шагыйрьләрен дә тикшереп, төбенә төс куеп, ана эзләп кенә шулай гына җырлый торган идем. Өстенлек көйгәме, сүзләргәме башта? Менә сүзләргә ахыры, чөнки сүзләрдә мәгънә ята бит. Көйем дә аның үзеңнең күңелеңнән тора, аннан соң менә мин ул Сибилә чәчемәк минем язган куплетлар инде, ул менә Сибилә чәчен давылга җырламады бит инде Илһам Шакиров. Сибилә чәчем түгеләясем хәсрәтем авыруга. Менә бик килешә бит инде әйтик, нигә җырларга. Сибилә чәчем сибилсен инде иде, бер аерылгач күңелләрем сүрелсен инде иде дип, менә шундый менә һәрбер көйгә үзенә тиешле Сүзләр табыла торган минем. Girdim kar ormanlarga, Kırdım karanlılarga. Girdim kar ormanlarga, Kaldım karanlılarga. Gaziz başlar sağ bulganda, Nige yaman sularga. Gaziz başlar sağ bulganda, Nige yaman sularga. Элек дүрт юллыклар дип әйткәнбез бит. Элек дүрт юллыкларда бит халыкның сагышы, үткәннәре, чагылыш тапкан кайгы хәсрәтләре сезнең ничектер үзеннән үзе шундыйрак салына, халык көйләренә күбрәк әйләнеп китә. Күңелегез шунда сүзләр шул көйгә үзеннән үзе килеп чыгып тора. Асия Юнусова минем турда язган иде, нигә Татарстан, ватан Татарстанга шунда инде әллә ничә җырымны керткән. Мине агы җырларында керткән, мине дә керткән. Флюрапа шу кадәр гастрольләрдә, филармониядә да барбыр, бик күп еллар эшләп алгансыз. Бакчагыз да бар иде. Бакчабыз лично үзебезнең бакчабыз юк иде. Бәйләп китегә әле шул фикерләр кайсы як авылдан әле әйттермәде бит әле сифа диярләр. Туган якларны әйтмәде бит. Каматамагы районы Иске Барыш авылыннан мин. Анда безнең бик җырчы халык, бик халык яши. Бәйләнеш бармы әле туган яклар белән? Бәйләнеш бар, Аллага шөкер, абыйның бер малае шунда яши әле. Безнең Илдар һәм күршедә әнә аның кызы кияүдә, күрше авылда гына, Балчыклыда гына. Шулай итеп, алай авылга бик кайтып йөрергә туры килми инде, тияни булмагач. Яшә вакытта кайтадыр, менә бу балалар белән кайттым мин берничә мәртәбә шушы ниләр белән. Шушы Әлфиядән көләбез инде, Әлфия әйтә. Исән сауына яшисезме? Менә кайтканым фәлән вакытмы бар минем саулыгыз дип. Миңа алар белән ничек аерылышка икән өйрәтә. Теге килеп кочаклыйлар да сүзләре бетми бит инде. Тиз генә үз юлына китәргә, менә шулайрак ысул өйрәтә. Бу бала өйрәтә мине. Шулай итеп, ул бит аларны белми. Ул белмәгән кешеләр белән кызык түгел минем сөйләшеп торуым. Флюрапа бүгенге көндә кемнәр белән яши икән, үзе генә тора микән дип тә кызыксынучылар булыр. Шулайдыр инде, балалар күп булгач рәхәт, аны Рафаилга да әйттем әле, мин әйтәм, син куясың, мин сиңа шалтыратам, син юк ди. Мин өйдәге телефонны вообще иткәнем, үздергәнем, алдырганем. Балалар белән бергәсез бүгенге көнне. Бүгенге көнне кайсында нәрсә бар? Шунда Кайда рәхәт, шунда күчеп, балаларын рәхәтен күреп, хөрмәтендә олуг гаю көннәрен кичерә Флюрапа. Инде дә яшь вакыттан аш-су бүлмәсен яраткан җырчылар бар. Бик өнәмәгәннәр бар. Флюрапа аш-су бүлмәсен яратты микән? Нинди ризыкларны яратып әзерләгән? Балалар барсы да мине яраталар, Аллага шөкер. Нәрсә пешерсәм дә хәзер олы кыз пешерә дә, читтә яшиләр бит инде, читтә яшәгәч кайткач пешерә дә. Мәйтәм асу, ничек йөрмисең балам, карасыңмы? Китинде Флюрапа үзең исеңдә юкмы исең, синең көннәр буе кыймак пешергәннәрен. Исеңдә юкмы ди инде. Балалар булгач инде сөтки булсын, балаларга сөтки нәрсә пешкән ризык, нәрсә бу пешкалар кызыграк бит инде. Нирәк?
Шулай барсы да Замандашларыгыз үзегез белән бергә олыгайып баралар. Әйтергә кирәк, күпләр бит китә бара, китеп тә баралар. Әлфия апабыз арабыздан китте. Кемнәр белән дуслык мөнәсәбәтләрендә әлеге көндә аралашып яши икән Флүр апа? ярый, берсе дә шит итмиләр алай. Шиткә какмыйлар берсе дә, нормально, Аллаһка шөкер. Шул ук хәмдүнәләр дә нитәләр, чакыралар, кая булса да, кайтасы булса, нитәсе булса, менә чыгышулар ниләргә чакыралар менә. Безнең Арчада бар бер таныш җегет, үзенең рестораны бар. Үкенгәннәр бармы, Флүр апа? Үкенечләр калмадымы? Хатирәләр бар, күп истәлекләр, шуларны уйлаганда күңелдә әрнүләр булып Шулай итмәдем микән, булай итмәдем микән дип һич тә юк. Менә ничектер алайдыр ул. Күп кеше әйтә бит инде, шулай булмады, булай булмады дип әйтә бит инде, булай. Нигә нәрсә дип әйтим? Ул яшь вакытта ялгыз хатынга сүз кушучылар була инде ул. Менә неужели 48 яшькә бер кеше дә дәшмәгәндер дисең менә. Дәшүләр була инде ул. Ләкин берсе дә күңелгә ятмаган микән, или белмим ничек бу дүрт баласына мин барып җыгылганмын. Шулай бит инде бер уйлаганда. Язмыш булган инде. Гатыл хак символик таяк белән җиргә дип әйтәләр. Әллә сез тормышка чыкканда таяк белән? Әйе, шун барбыр ул вакытта инде атны булганы, авария булганы. Самолет белән җитте бит ул, төштә җыгылды. Кешеләрдә үзегез аралашкан кешеләр, бәйләнештә булган шурыгызның бергә яшәгәннәр арасында бәлки кырынрак караучылар да булгандыр, гафу итәлмәслек хәлләр булмадымы? Яшәмиме күңелегездә бер гафу итә алмаган очраклар? Аллаһка шөкер, ничек дип әйтим, менә ул барысы турында да гайбәт сөйләделәр бит инде. Барысы турында гайбәт сөйләделәр. Әлфиясе дә, Ханиясе дә, эшчәтлегесе дә, ашый-монсы да нидә. Ходай рәхмәте минем турыда ник шундый бер сүз булсын. Мин дә шулай дип сорау гына бирергә утыра идем. Ник сезгә бер нинди пычракта ябышмаган бер сүздә Нишләп бәйләнмәгән? Миңа гайбәт, андый гайбәт итмәделәр. Гайбәт ябыштырмадылар, нишләптер. Менә мин аптырыйм инде, мин алай бердә яхшылыкта, нәрсә яхшылыкта эшләгән юк дигән шикелле. Яхшылыкта эшләгән юк инде дигәннән бигрәк начарлыкта эшләгән юк инде дип истәп булмаган инде димәк. Флүр апа шундый матур тыйнаклык, инсафлылык, хатын-кызларга гына хас алиһә булып әлеге көндә менә шундый тыныч кына, табигатыгызда тыныч кына утырасыз. Бу менә шушы матурлыкларга, матур сыйфатларга сокланып утырам мин. Һәм менә бу китапны алып сез биргәчне караганда хайран булдым. Бик матур шигырьләр сезнең иҗатка багышлаганнар, сезнең җырлы гомергә багышлаганнар. Сезнең рөхсәт белән телевизор караучыларыбызга берничәсен укып битим әле. Әйдәгез әле менә. Син бик оста укыйсың, син беләм. Газиз әнкәйләргә һәр күңелдә җыелып торган назлы сүзне ничек шулай тирән аңлап, җырларыңда җиткерәсең үзәк җитеп. Авыл кырларында тургайларның җырын тыңлап үсүң микән? Әллә сабый чакта ятимлекнең ачысыннан үкенүең микән? Сине шундый моңлы җанлы иткән үз җырчысын халык яхшы таный. Танылу юлы гәрчә урау әле, хәтеремдә сине җырчы Гөлсем кызыдыр бу дип сораулары. Сөйләде авыл апалары, нинди асыл кыз үстергән Гөлсем. Молыларның гомере никтер кыска, бу бала гомерле була күрсен. Ул вакытта аңлап җитмәгәнмен бу сүзләрнең астарлы ягын мин. Моңлыларның үз гомереннән күпкә озын була гомере җырларының. Шундый матур юллар. Сайра былбыл, Сафуан Муллагалиев язып калдырган саф аһәңле җырдан җан тетрәтә синең җырларың. Кайгы сагышлары искә төшә үткән елларың. Агымсудай җырың алып керә бәхетләргә иткән юлларга. Синең җырың белән минем йөрәк бергә бара, килер елларга. Җырларыңны мин җанымда саклыйм, җырсыз ничек гомер үткәрим. Кил әле, кил сайра талларымда, талың белән күккә күтәрим. Бу Самарканд җигете, Таңнар аткан сайын сайра былбыл, моңнарыңнан таулар бөгелсен, тик аралар ерак әле безнең, нигә минем янда түгелсең. Шулайдыр шул, Самарканд белән Казан арасы бик
Ерак кына ара икәне сизелә шигырь. Мәхмүд Хөсәен дә бит без яраткан шагыйрыбыз язып калдырган шигырь юллар биредә урын алган. Аудым килеп диңгез итәгенә, тау юлларын шактый урагач. Ярда җырлый кемдер татарчала. Ул син идең милли сандугач. Тыңладым һәр сүзен онытылып, татар моңларына тарыгач. Туган ягым басты күз алдына, синең җырың аша сандугач. Идел ерак, кара диңгез ярда, тирәсе тал аның яры таш. Шигырымнан чыккан дулкыннар да син җырлагач, милли сандугач. Bugün tügüler düşlerinde seni gördüm bir günden. Bugün tügüler düşlerinde seni gördüm bir günden. Sen tağıymış edin özün güya kara birligen. Birligen, birligen, senlik benim birligen. Ял итә торган урыннары Флюра апаның кайда булган элегиттән? Оннан кайда ял итәргә ярата идегез, Флюра апа? Юл итәбез инде. Кеше юл иткән җирдә бездә кая барасың? Шифаханәләргә өстенлек бирә идегезме? Әллә авыл табигатьләре тартаймы? Диңгезме? Юк, диңгезләрдә булдык бик күп менә шушы ниләр белән. Әлфия, Илһам, ниләр, тагын берничә ни бар безнең белән җыри торган, ияреп җыри торган кешеләр инде шунда. Ул вакытта шу, наверное, Ялта ни булгандыр, модада булгандыр. 7 ел бардым Ялтага. О, бик яхшы. Бик күп, 7 ел каралгач бик күркәм ул вакыт өчен. Ondan соң менә кайсыдыр үлгәч инде бардык ни белән, Габдулхак белән бардык икебез. Хозяйкам уже ирем белән кертми, ул ирләр кертми вообще квартирасына. Анда квартирада торып, нитәсең бит инде. Ял итәсең, Ял итәсең. даваланасың. Даваланың. Онда әйткән йойнанда шунда йөрисең. Су керәсең. Йөзәргә яратасызмы? Йөзәргә яратам инде. Йөзгәндә шул Илһам Шакиров котыртадыр инде. Ни белән? Ой, без сез бигрәк пар килгәнсез икән Кәрим белән икегез бергә. Ул да бик ябык, мин дә бик ябык. Шуңа күрә ятабыз дигәндә, ятабыз бик пар килгәнсез икән дип безне котыртадыр. Ябыклар ятканда да пар булып күренә микән инде. Бер төрлерәк булып күренәләр. Менә ябык дигәндә генә электр балыйга шунда. Мин бәлки чактан бирле белгәннәр, безнең Башкортстан тамашачыларыбыз өлкән буын бигрәк тә белгәннән бирле Флюра апа элек нинди гәүдә төзелеше сын шулай ук сакланган. Бу конституция диләр бит инде. Ул табигатьме? Әллә шулай, әллә үзегезнең тырышлыкмы бу Флюра апа? Какой сакланырга менә бу 2 ел авырып бу арада. Менә Карамындан инде мин. Карамындан инде симси. Ай, монда түгәрәк. Менә түгәрәк. Илһам абый белән бик түгәрәк кенә булып басып тырыш. Түгәрәкләнде дип зрәгән әйтмәгән. Менә язып куйган ич түгәрәкләнде Флюрада дип. Зрәгән әйтмәгән инде ул шул. Мин авырып кына ябыктым дип димәкче буласызмы Флюра апа? Ябык булдым мин, ябык кешегә караганда менә ипи, чөнки мин ипи ашамадым. Нишләптер менә шул ниләрдә ганибалишләрдән ниләрдән калган инде миңа ипи. Шуның хәтле ипи кисәк бирәләр. Әле дә ашамыйсыз ипине? Ипине юк, хәзердә юк. Менә. Бик сирәк кенә. Менә кичә ашасам, бүген инде ашамыйм ипине. Димәк, нидә диеталарда утырмагансыз. Ниндидер үзегез шулай? Юк. Үзегезнең гәүдә төзелеше шулай килгән. 45 кило булып әйттем бит, яшәдем. Флюра апа, әйтәләр. физик күнегүләр белән кулланышкан булдымы, булашкан булдымы? Бердә юкмы? Кылган юкмы бит, ниләр белән физкультура белән. Юкмы ни бердә? Юк. Электә юкмы? Электә юк. Менә гомер матур гына китеп бара. Гомернең озынлыгы табигатьтән сакланудан гына тормый дип әйтер идегезме? Әллә барыбер да сез менә давалану ягын өстенлек куйрасыз, үзегезне ничегрәк тотасыз формада? Хәзер бу формада тоту ул фасон нәрсә дип әйтим, ябык булу, таза булу, ябык булудан түгел, исәнлек кирәк, исәнлек юк менә. Менә аяклар бетте. Бу трактор чанасында салкыннарда йөрүләр бердә гастрольләрдә. Тиз генә үтми ул алай гына. Менә 2 мәртәбә больниста яттым, какой толк. Флюра апа, төс ташламый килгән картлык, матур картлык. Аллаһ Тәгаләдән зур исәнлекләр сорыйсы килә. Бүген шундый матур 80нче яшь бит, 80 тула бит, Алла бирсә исән. Алла бирсә. Мартта менә. Менә безнең чыгарылышта шундый матур бөек юбилей алдыннанрак булып китә, бигрәк тә яхшы. Күңелгә хуш. Киләчәгенә Флюра Сөләйманованың нинди теләкләр тили икән?
бүгінгі менә героем деп әйтәсем килә үзе. Исән сау балалар, исән сау балалар, исән сау булсыннар. Менә шушы игезәк сыңары Булат инде мине җитәкләп җиртә больницага да алып бара. Больницага үзе язылган, анда нәрсә? Әйе. Үзем генә барганым юк больницага, только Булат алып бара. Шундый олы жанлы кеше барда дәвани дип кенә әзелеп торырлыгы бар инде бүгенге оныкларның да. Шулай Флора апа, без тапшыруны матур итеп башлап җибәргәндә җыр сузган идегез. Тапшыруның ахырында да үтелеп сырыйк әле. Әгәр дә сәхнә тирәсе булса, без алкышлап каршы алыр идек бу тавышны. Без бөтенебез дә яраткан һәм бүген дә популяр булган Әнимәнең бер генә куплетын җырлап ишеттерсәк, Башкортстан киңлекләре, урман кырлары тагы да киңрәк булып күренеп китәр иде. Сез экранда булудан бер Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куяның гөл бакчам, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Искиткеч, мөгъҗизәле көннең искиткеч мөгъҗизәле сәгатьләрен бүген кичердем. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сез бик канәгать калгансыздыр дип уйлыйсы килә. Флора апабызның без яраткан тагын да бер җырының юллары, сүзләре белән тапшыруны тамамлыйсы килә. Алтын туй җыры, хәтерлисезме? Ул безнең якларда бик танылу тапкан җырларның берсе. Гомер юлларын үткәндә сүрелмәслек хис кирәк икән. Аны саклар көч кирәк икән. Хисе сүрелмичә, күңеле халәте биектә булып, картлыгы җан тынычлыгында булып, җырлары моңыннан һаман кинәнештә яшәсен дә иде әле. Амин, Яшәсен дип Амин. сезгә рәхмәтләр әйтеп саубуллашабыз. Флора апа. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Күрешкәнгә кадәр.